Исәмесез хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән мин Салават Миниханов, димәк Татарстан кичәсе кабат эфирда. Яр җырчы Гүзәлемнең бүген альбом презентациясы һәм инде аны күп кенә танылган шәхесләр, авторлар, аның дуслары һәм инде әлбәттә аны хөрмәт иткән тамашачысы бу вакыйга белән котларга килделәр. Дуслар, барысын да үзегез күрерсез. Киттек. Минем хыянымда, миңа елмайдың да күзеңне карап мине чакырдың. Мин әзрәк хыялдым да, кулымны сыздым да, язмышымны сиңа тапшырдым. Гүзәлем, синең бүген альбом презентациясы һәм бөтен булган сүзләреңне син тамашачыңа җиткерә аласың. Рәхмәт. Мин үземнең туган көнендәге кебек хис итәм. Бу минем өчен бик зур вакыйга, чөнки шушы альбом ул менә 2 ел эчендә эшләнгән эш, барысы да менә шушы альбом эчендә. 10 җыр, шулар арасында безнең Салават Миниханов белән дуэт гөрләшеп яшәгән дигән беренче дуэт. Шулай ук 3 клибым да шушы дискта. 3 матур клип, һәм инде караоке вариантларда бар, чөнки күп кеше инде сорады. Бирегез әле гөрләшеп яшәгәле, җырын җырлыйк әле дип инде төшләрендә син җырын бик күп сорадылар. Шуңа күрә бөтен әйбер шунда. Һәм инде әлбәттә иң матур фотосессия шушы альбомда урнашкан. Менә күрерсез, күрсәтим әле. Һәм инде барлык килгән кунакларга, туганнарга, дусларга, иҗатташ дусларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Кемнәр шушы бәйрәмгә килгән, димәк, алар минем иҗатымны хөрмәт итә, мине ярата, мине тыңлыйлар. Һәм инде аларның поддержкалары өчен бик зур рәхмәт. Да язмышымны сиңа тапшырдым. Да язмышымны сиңа тапшырдым. Альфира Гилмуллина, хәерле кичләр. Сез дискотекада беренче тапкырмы гомумән татар дискотекаларында? Бу татар дискотекасына без әле беренче тапкыр киләбез. Инде бик кызыгып, Алабугада яшәгән, без бит инде Алабугада яшибез. Менә шул дискотекага берәр ничек эләгеп булмас микән дип гел хыялланып яши идек. Бүген без Гүзәлемнең альбомын презентацияләүгә килдек. Чөнки инде 2 ел барышында Гүзәлем белән безнең колледж студентлары тыгыз элемтәдә, алар аңарга берничә тапкыр бию оештырдылар. Инде быел бик күңелле вакыйга булды. Ул Болгар ФМ Болгар радиосы премиясын алган вакытта Гүзәлемнең иҗатына гашыйк студентларыбыз безнең бию ясадылар. Һәм без бик кызыксынып ул биюне карадык. Һәм шаккаттыргыч шундый нәрсә булды. Гүзәлем безнең студентлардан бер дә калышмыйча әйбәт итеп биеде. Әле моннан кала без әле колледж студентлары белән бергәләшеп концертка да чыктык бит әле. Безнең колледж студентлары, алар шундый атаклы җырчылар белән гастрольләргә чыгалар, практика узуларын шулай итеп башкарып карыйлар. Чөнки алар безнең колледжны тәмамлаганнан соң үзләренә тормыш юлларын алып барырга тиешләр, үзләренә яшәр өчен акча эшли белергә тиешләр. Шуңа күрә дә мин инде үземнең иҗатташ дусларыма мөрәҗәгать итәм. Шуларның берсе менә Салават Миниханов безнең студентларны гастрольдә йөрергә өйрәтә, аларга ничек артист тормышының нәрсә икәнен аңлата. Һәм без инде Салават һәм Гүзәлем белән бик тыгыз элемтәдә булуыбызга бик шат. Альфира Гилмуллина, менә колледжны тәмамлаучылар арасыннан кемләр бар? Безнең колледжны тәмамлаучылар арасында иҗат юлын сайлаучылар шактый. Шулар арасыннан мин әйтеп китәсем килә Гөлсирин Абдуллинаны. Аның менә хәзерге вакытта гастрольләре башланды. Ул үзенең концертлары белән филармониядә һәм Татарстан буенча гастрольләргә чыгачак. Инде күп кенә концертлары белән Каримов Азат та шатландырды. Шулай ук безнең биючеләребез
шактый уңышларга ирешеп киләләр. Хәзер генә без менә Петербург каласында чыгыш ясарга чакыру алдык. Анда безнең колледжны инде 60-нчы елларда тәмамлаган выпускнигыбыз Мариинский театрда ул эшли һәм ул безгә концерт оештыра. Без анда татар диаспорасы чакыруы буенча 8 апрельдә Петербургның бик матур залында концерт куячакбыз. Әлфәргә сез бит әле Гүзәлемнең альбомын күрмәдегез дә бит әле. Без аның альбомын күрмәгән булсак та, аның уңышлы буласына, аның матур чыкканына ышанычыбыз көчле. Чөнки ире Салават булгач, Гүзәлемнең уңышы бермә-бер артык булырга тиеш. Чөнки алар бик матур пар, алар берсен-берсе тулыландыра торган пар, һәм без аларга иҗади уңышлар һәм матур-матур балалар телибез. Рәхмәт бик зур. Сәлам Илгиз, килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Гүзәлемнең альбомында 3 җыр синеке. Минеке. Кайсылары? Төшләремдә син, әйтелмәгән сүзләр һәм чакырма. Чакырма дигән җырлар. Илгиз, бу 3 җыр да Гүзәлемнең иң популяр җырлары бит. Әлбәттә инде, Салават, мин бүтәнчә язмыйм бит инде ул. Гүзәлем белән эшләргә шундый рәхәт, ул шундый яхшы җырчы. Менә 3 җырының дагы минем бик матур башкарды. Мин үземнең җырларымның язмышы белән бик кызыксынам. Менә аңа биргәч бу җырларны бер дә борчылмыйм. Бик матур итеп башкара, тамашачыларга тыңлата. Төшләремдә син айруча хит булып китте, минемчә. Менә син җырлар язганда син беренчедән теге сүзләрен язасың, аннары көй языламы? Яисә сиңа көй бирәләр һәм син шуңа сүзләр язасың? Башта миңа Айнур Шарапов көйен язып бирә, аннары мин аңа сүзләр язам. Илһамланып, һәм инде әлбәттә Гүзәлем өчен булсын, аның характерын карап, аның бит инде үзенең бер төрле стиле бар. Шуларын барысын да топлап, матур итеп шигырьләр язам. Гемне яуладың син, минем төшләремдә, карап күзләремә, яратам дидең, мин кинәт уяндым. Ул мәхәббәт һәм әйтә алмаган сүзләр дигән җырларга көйләрне син яздың. Әйе. Икесенә дә клип төшерелде. Әйе, шуңа күрә мин бик шат Гүзәлем өчен җырлар язарга, чөнки
күп итеп халык күп халык ишетеп алды, күп кеше ишетеп алды, күп кеше яратты. Аллага шөкер. Алга да шулай тырышырбыз. Менә беренче җырдан ук гүзәлне күреп алганнан соң шундый бер талант күреп алдым мин ул кешедә. Чөнки аңа һәрбер әйткән сүз ул шуны отып ала, сразу шуны үзенең идеяларын тәкъдим итә һәм шуны җырлап та һәрбер төнесен нотага түгел эләгеп, аны даже рәтләтә торасы кирәк түгел. Шуңа күрә аның белән эшләргә бик җайлы, бик рәхәт һәм ул менә андый-мондый җырдан да бик шәп җыр яздырган җырчы. Шуңа күрә андый җырларны тагын да күбрәк күтәрергә, тыңларга һәм алга таба да яңа җырлар көтеп калабыз инде гүзәлемнән. Һәм әлбәттә, барыгызга да гүзәлемнең яңа альбомын алып, машинада дискны тишеп чыгарган шәгатьле тыңларга һәм сүзләрен ятлап, гел җырлап йөрергә телим. Унга сулга үтеп китеп йөрисең яннарымда, карашларыңнан сизем бит юкка түгел барсы да. Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Нигә янымнан үтәсең күрмәмешкә салышып, гомер үтә дә китә бит, без йөрибез адашып. Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Сине күргән саен йөрәк күбәләктәй талпына, әйдә инде очрашабыз, кил урамның шатына. Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай хай карашларың яндыра йөрәгемне, хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Дөрестән дә менә зур шундый тантана, беләсезме, теге бу язның шундый бер әйтәләр бит әле, кышлар да кайта башлый, шулай бит. Безнең егетләрнең куллары да озыная. Без инде табигатька күз салсак, агачтан ничектер матурланып, бүреләр дә ата башлый. Ә җырчылар шул вакытта шулай ук җанлана. Җанлана ничек? Һәрбер җырчының миңа калса мактанырлык, эшләгән эшен күрсәтерлек иҗат җимеше ул да булса альбомы. Кайсы җырчыга горурлык булмас иде, шулай бит альбом чыкса. Әле иң беренчесе чыкса. Аның миңа калса иң кадерлесе шушысыдыр инде. Аннары теге чыга бара, эшлисең, аннары теге берлыкта карамыйсыңдыр. Шуңа күрә чын күңелдән мин тәбрик итәм Гүзәлемне яңа чыккан альбомы белән, тәүге альбомы. Инде җырларын тыңлыйбыз гына түгел, җырларын тыңлатабыз без Татар радиосы аркылы. Бигрәк тә Татар радиосында бер Татар радиосы дигән джингллар яңгыраган вакытта, нәкъ менә Гүзәлемнең җырының бер өлеше алына анда.
Төшләремнән син. Төшләремнән син җырының аранжировкасы, көе дип әйтик. Хәзер инде ул шуның белән ассоциацияләшеп безнең тыңлаучылар, әгәр дә менә хәзер дискны алып ук шул ук җырны тыңласалар, шулай ук татар радиосы тыңлаган кебек була. Татар радиосы тыңлаган вакытта нәкъ менә шул ук гүзәлне тыңлаган кебек була. Икесе ничектер теге тәңгәл килгән, кушылган, аерылгысыз дигән сыман, әйме, шулай бит. Менә шуңа күрә нәрсә дип әйтим, бик кирәкле эшләр башкарып йөрисез. Һәм инде шул башкарган эшләрегезне хәзер менә куанычын күрәсез шулай бит. Һәм алга таба да шулай булсын. Теге артып торсын, җырлар да күбәйсен. Әйтәләр бит теге җырлап була тыңлаучысы кирәк дигән кебек, әйме. Ә монда теге альбом чыккан икән, димәк аның сатып алучысы да булсын, тыңлаучысы да булсын. Шундый продукт булгач, үзенә күрә аны миңа калса күбрәк кеше тыңласа, ул сезгә күңелле, гүзәлемнең үзенә урысча әйткәндә приятно. Ну, шулай булсын инде ул алга таба да.